Халкыбызның йөзек кашы булган милли көрәш буенча ярышлар гөрләп тора. Алда безне әле Татарстан чемпионатлары, Россия беренчелеге көтәчәк. Һәм инде үз гомерләрен әлеге спорт төренә багышланган кешеләр арасында безнең бүгенге кунагыбыз Марсель Кадыров та бар. Марсель әфәнде, сезне сәламлибез һәм сезнең инде гомерегез буе менә әлеге көрәш үсешенә, шул вакытта фән үсешенә булган эшчәнлегегез турында беләбез без. Менә соңгы берничә елда бик сирәк күренә башладыгыз әле көрәш ярышларына. Сәбәп нидә? Чөнки элек нәкъ менә сез фәнни яктан да көрәшне һәм шулай ук инде үзегез дә әле тренерлык эшчәнлеге буенча да бик актив алып бара идегез. Тамашачылар да сорый. Кайларга югалдыгыз сез? Мин әллә ни югалмадым. Чынлап та 20 елдан артык, 95 елдан башлап без көрәштә бик актив катнаштык, аны оештыруда. Һәм соңгы елларда минем фән içinde de кайнысым килә башлады. Чөнки фәнни группам көчләнде, яшьләр үстеләр һәм аларга юл күрсәтергә кирәк, аларны урнаштырырга кирәк булды. Шуңа күрә менә актив эшлим хәзер фән өлкәсендә күбрәк. Һәм инде сезнең фәнни телдә әйтсәк, органик рәвештә милли көрәшкә дә кирип китик әле. Чыннан да сез бит инде электән нәкъ менә җаныңыз тәнегез белән әлеге спорт төренә бирелеп, инде үзегез дә әлеге эшчәнлектә башта көрәшче буларак катнашып, аннан тренер буларак, хөкемдар буларак, менә барлык менә шушы эшчәнлекләрне һәм юлларны үткән кеше дип әйтик. Шул вакытта инде көрәшне төрле яклап өйрәнгән кеше буларак та беләбез без сезне. Менә барысын берләштерү һәм әлеге көрәш эшендә кайнау сезгә нәрсә бирде үзегезгә? Ну, алмаз игътибар иткәнсеңдер инде, мин татарча матур итеп сөйләргә тырышам. Кайбер архаик сүзләр кулланырга тырышам. Бу миңа шушы Татар көрәш федерациясе президиумы әгъзасы булып тору, Марат Готов улы Әхмәтов кул астында эшләү нәтиҗәсе дип уйлыйм. Әгәр дә инде кайбер сүзләрдә төртелеп тора микән, бу инде менә чынлап та көрәштән соңгы елларда әзрәк читләшүне күрсәтә торган факт. Шушы 95-тән алып, 20 елдан артыграк, 16 елларга кадәр көрәш эшендә бик каты кайнадык дип әйттем инде. Көрәшнең Татарстанның атказанган тренер Марат Әхмәдиев белән Марат Готовичның президиумы составында без шушы татар көрәше кагыйдәләрен камилләштерү буенча, аларны тәрҗемә итү буенча шактый нәтиҗәле эшләр эшләдек. Һәм 2003-2007 елларда мин шушы үземнең фән өлкәсендәге мәсьәләләр буенча Американың Детройт шәһәрендә командировкада булып кайттым 3-4 ел. Һәм шунда үземнең инглиз телен чарладым дип белем. И менә һәм нигә кайткач яңадан шушы көрәшкә кирип киттем. Универсиада оештырыла алдында торды инде 2013 елда. Инде киләсе елга универсиада үткәрүнең без хәзер инде 10 еллыгында билгеләп узачакбыз һәм мин дә игътибар иттем, сез бит әле анда төп хөкемдарлар, баш хөкемдар ролендә башкардыгыз. Менә шундый халыкара дәрәҗәдәге ярышта җаваплылык тойдыгызмы сез? Әле киләсе андый ярышлар кайчан буласы билгесез, әле булырмы юкмы бездә? Һәм нәкъ менә татар көрәшен шул дәрәҗәгә күтәрү ул бит инде безнең өчен дә һәм безнең милли көрәшне үстерү өчен дә бик зур дәрәҗә булгандыр. Рәхмәт. Менә шушы чит телне белүем, татар кагыйдәләрен, татар көрәш кагыйдәләрен иҗади якын килү аларга һәм үземнең устаз булып эшләвем, балалар белән эшләдем мин Яңа Савин районында бик күп. Балаларны тәрбияләдем татар көрәше буенча. Ярышлар уза тора, инде күреп торабыз, көрәштә камилләшә бара, үсә бара дип әйтәбез. Менә ул нәкъ менә элек салынган, менә нигезләр нәтиҗәсе бит инде. Менә сез игътибар белән күзәткәнсездер, мәсәлән, шул ук моннан 30 ел элек, 20 ел элек һәм хәзер көрәш аермасы сизеләме? Менә ниндирәк юл буенча атлый ул? Күрәсезме сез моны? Күрәм. Менә мин әйтеп узалам. Мин үзем Мамадыш районы Киявы булып торам, Югары Кырлавы. Һәм анда эшмәкәр егет бар, шул авылдан чыккан, Илгизәр Хисмәтуллин дигән. Ул сабантуйларны оештыра, менә соңгы ярышны шунда карадым мин. Анда безнең менә шушы Казан да шөгыльләнүче көрәшчеләр, шулай ук Әлмәттән килгән бик көчле көрәшчеләр, дөнья чемпионнары,
Теләче, Лаештан килгән көрәшчеләр. Ул авылда ярышлар гомумән бик гадел узалар. Әгәр дә көрәшчеләр инде үзләре артистланып теге үзара бүлешеп көрәшмәсәләр, барсы да яхшы оештырыла. Һәм менә соңгы көрәшне карадым, андагы менә Илмир Төхватуллин, Ринас Калимуллиннарның көрәшләрен карадым. Алар ул инде бөтенләй икенче югарылыктагы көрәш. Алар ни беләндер мине, алар үзләре бик итәгатьлеләр, ихтирамлылар, аннары мәнфәгатьле егетләр. Һәм шулай ук итеп итәгатьле, мәнфәгатьле, ихтирамлы итеп кенә көрәш көндәшләрен келәмнән бер-бер атлы чыгара тордылар. Һәм чынлап торып ятмыйлар, аякларында торалар, бик югары әзерлектәге көрәшчеләр. Хөкемдарлар белән хәрәмләшмиләр. Хәрәмләшмиләр, бер сүзләре дә юк. Менә мин карадым дагы шаккаттым, әйтәм. Көрәш чынлап торып бик зур дәрәҗәгә күтәрелгән дип. Барак сарайны бетермәгез әле. Тапшыру ахырында алар турында сөйләрбез. Хәзер вакытта безнең республикабызда узган, инде соңгы берничә елда популярлык ала башлаган Федерация Кубогы ярышларыннан видеоязма карап алабыз, аннары дәвам иттерербез. Җәй дәвамында көч туплап, сабан туйларда чыныгу алып, рәсми ярышларда үз районының команда өчен чыгыш ясыйлар. Һәр якның тренерлары үз коллективында иң көчле спортчыларны гына күрергә тели. Ләкин 9 үлчәү авырлыгында да җиңелми торган батырларны табу җиңел эш түгел. Җәйкәннән ничек бер ай ялткан тренерлар сабан туйлар башланды. Сабан туйларга хәтлек бер атна шөгыльләндек. Шуннан соң шулай әзрәк тагын ялтып торып бер-ике атна тагын Хөкемдарларның эше дә катлаулы. Бер яктан яшь көрәшчеләр үз фикерен белдерергә тырышса, икенче яктан остазлары һәм җанатарлар басым ясый. Бердәм фикергә килү мөһим. Безнең бу яш алдыннан 2 тапкыр күрешү булды судьялар белән, тренерлар белән дип әйтәйин, Акбарс көрәш сараенда. Һәм инде кичә үчәнү беткәннән соң безнең судейский семинар булды инде. Анда без инде кагыйдәләргә әзерләнеп үзгәреш керттек. Bizim хәзерге вакытта күбрәк яшь хөкемдарларны җыйдык дип әйтергә була инде, яшәртәбез составны. 2004-2005 елда туган яшүсмерләр арасында уздырылган Федерация Кубогы Казанның Тулпар спорт комплексында 24 районнан 200дән артык көрәшчене бер мәйданга җыйды. Олимпия системасы белән уздырылучы бәйгедә хата җибәрергә ярамый. Камилләшү ул көрәшнең алга бару дигән сүзе һәм үсү дигән сүз. Жыллар авырлыгына карамастан, менә быел бигрәк тә мин дулкынланып, менә шушы ярышны көтеп алдым, чөнки бу 9-10 ярышларны зачет булып, районнар арасында урыннар белеп көрәштерү, чынлап та көрәшне алга җибәрергә инде дип әйтәсем килә. Хәзер менә шушы Спартакиада дип әйтсәк тә була инде, районнар, Татарстан районнары арасында көрәшнең алдынгы урыннар баручылар билгеле. Әмма кем җиңүче булса билгеле түгел. Шушы 3 соңгы калган ярышларда менә бүгенгесе Татарстан беренчелеге 21 яшьтән артмаган көрәшчеләр арасында бөтенләй билгеләнмәсә дә ниндидер беренчелеккә кергән командалар билгеләнер дип өметләнеп калабыз. Мондый очракта кайсы районда көрәшнең нинди дәрәҗәдә булуын ачыкларга мөмкин. Әгәр дә команда составында 1-2 генә лидер чыгыш ясый икән, алдагы әйләнешкә узып булмаячак. Безнең бит спортның күп төрләре бар инде. Көрәшне безнең командный булган вакытта ничек торыл беренчедән мин уйлыйм инде аны берләштерә дип. Аннан соң теге команданы топлап җыеп, аларны әзерләгән очракта гына менә монда әйтик 5 үлчәүдә җиңү булмыйча, теге командный җиңү булмый. Шуңа күрә буның өстенлеге көрәшләр үзләре дә бик моңа. Бу 2 яклы ярыш. Монда бик көчле көрәшче беренче әйләнештә үк чыгып калырга мөмкин. Бернинди нәтиҗәсез. Шул ук вакытта теге көчле булса инде 5 состав, теге алар алга таба да үтеп китә. Бер генә яклы бу ярышны теге моның бар дөресен әйткәндә плюс якларында, минус якларында ул булырга тиеш. Аты без һаман бер төрле генә нигә күчеп беттек. Теге команда шәхси беренчелеге. Көрәш мәйданында чын мәгънәсендә кызу булды. Узак вакыт бил бирми торуларда, соңгы мизгелгә кадәр тигез исәп белән барулар, шулай ук чиста матур алымнар башкаруны да еш күзәтергә туры килде. Монда инде иң көчле командалар, монда үзең өчен генә көрәшергә кирәк түгел, команда өчен дә, чөнки синең җиңүдән
команданың олға кетіші, команданың жеңіп отыра. Бұл бик яшьләр арасында, егетләр арасында ең тире, ең көчле вакытларның үсеп килә торган яшьмер вакытта. Шуңа күрә мин карап торам, бик матур гәүдәгә дә көрәш алымнары ясаучы егетләр килгәннәр районнарыбыздан. Бу киләчәктә безнең көрәшебезне этәргә өчен бер формасы һәм үзенә күрә тагы да кызыклырак ярышларның берсе. Монда белеп булмый, алдан кайсы команда җиңә, чөнки көрәшченең килүе кирәк. Шуңа күрә бу аерылып тора бүтән көрәшләр арасында. Яшүсмерләр арасында федерация кубогы нәтиҗәләре буенча беренче урында Казан командасы, икенче баскычта Әлмәт көрәшчеләре, Мактау пьедесталының өченче баскычында исә Мамадыш спортчылары урнашты. Батырлар тапшыру үз эшен дәвам иттерә. Бездә бүген кунакта химия фәннәре докторы, көрәш буенча казанган тренер Марсель Кадыров, Марсель Кахирулла. Менә да халыкара ярышлар дип сөйли башлаган идегез. Безнең көрәшне гомумән кемнәрдер әйтә, безнең милли төр һәм ул бездән ничек шикләнеп калырга тиеш дип. Кемнәрдер әйтә киресенчә, без аны халыкара дәрәҗәдә һәм башка илләргә дә танытырга тиеш дип. Менә сез ниндирәк фикердә? Без үзебез белән генә шикләнергә тиешме? Әллә инде ничектер киңрәк даирәгә чыгарырга кирәк дип саныйсызмы? Безнең көрәшебез ул бик матур көрәш. Универсиада узгач, матбугат битләрендә Виталий Мутко, Игорь Шувалов кебек Россиянең зур политик эшлекләре татар көрәшенә соклануларын белдереп, интервьюлар бирделәр. Чынлап та ул битне күтәреп көрәшә торган көрәш. Аяклар калмый бер җирдә дә тыгылмый, чалынмый, куллар калмый, матур итеп җыгалар һәм травмалар алынмый. Чынлап дөрес итеп оештырганда бу көрәшне безнең көрәштән дә матур көрәш юк. Һәм аннан соң безнең республиканың көче бар, көрәшләрне оештыру, ярышларны оештыру буенча. Ул бүтән спорт төрләренә дә карый инде. Әмма татарча көрәшкә шулай ук без бик югары әзерлектә дип уйлыйм карата. Һәм менә башка Азия республика илләре инде халар бәйсез дәүләтләр, шулай ук Кавказ республикалары, Кавказ илләре, Кавказ арты илләре, алар ничектер безнең арттан барырга, аларга җайлырак. Һәм бу безнең көрәшне инде тагын да югарыга күтәрергә бер этәргечтер. Чыннан да безнең көрәштә һәр вакыт менә шулай көрәшәләр һәм инде көрәштән чыккач алар һәрберсе бер-берсенә кулын биреп, кочаклашып чыгып китәләр. Анысы иң мөһимедер. Һәм тапшыру ахырында Марсель сездән теләкләр ишетәсе иде. Менә нәрсә теләгез безнең көрәш тамашачыларына? Көрәш тамашачыларына нәрсә телим? Малайларыгызны татар көрәшенә бирегез. Чөнки безнең көрәшне бернинди халыкара санкциялар тагын ала алмаячаклар. Аннан соң әйттем инде, татар көрәшенең мөхите ул җитәкчеләр, эшмәкәрләр, галимнәр мөхите. Аннан соң татар телен балаларыгызга өйрәтегез. Чөнки менә соңгы елларда сезнең тапшыруларда мин күрәм инде борчылуны татар теле буенча, татар теленең бетә баруы буенча борчылуларны күрәм. Монда нәрсә әйтергә була? Яңа тел өйрәнү ул баш миенең мөмкинлекләрен арттыра. Чөнки баш мие шул ук компьютер. Өстәмә тел өйрәнәбез икән без. Без компьютерның хәтерен, память һәм оператив хәтерен, оперативный память арттырабыз дигән сүз. Бу шушы элементлар арасында яңа бәйләнешләр тудыра. Баш миенең эшләү сәләте арта һәм аның тизлеге арта. Альцгеймерлар, деменциялар чигенә. Димәк, татарча көрәш ярдәмендә инде сәламәтлеккә монда татар теленә һәм безнең милләтебез киләчәгенә турыдан-туры адым дигән сүз. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең тапшыруга килеп фикерләрегез белән уртаклашкан өчен сезгә уңышлар теләп карабыз һәм чыннан да милли көрәшебез үсештә булсын иде. Рәхмәт. Бездә бүген кунакта химия фәннәре докторы, милли көрәш буенча атказанган тренер Марсель Кадыров иде. Безнең тапшыру исә төгәл бер айга сау булаша. Безнең белән калыгыз, исән-имин булыгыз.